Әгъузу биллаһи минәш-шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин вә салату вәссәламу аля расулина Мухаммадин вә аля алихи вә асхабихи әҗмаин. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуһ. Аллаһ Тәгалә илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар насыйп әйләсен. Гашура көненең фазыйләте турында сөйләшәбез. Гашура көне нинди көн ул? Ибн Габбас радияллаһу анһудан килгән бер хадисне риваять итәсем килә. Каддама an-наби саллаллаһу алейхи ва саллям аль-Мадина аль-Мунаввара. Фаваҗада фиха al-яһуд ясумуна яума Ашура. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәгә күчеп килгәч, андагы яһүдләрнең шушы Гашура көнендә ураза тотканын таба. Ягъни аларның ураза тотканын күрә. Фәсәләһум ан залик, һәм ул алардан сорады. Ни өчен алар шушы көндә ураза тоталар микән? Алар җавап бирделәр. Фақалу инна хаза al-yawm азһара Аллаһу фихи Муса ва бану Исраил аля кауми Фиръаун. Фанахну насумуху та'зиман лах. Дөреслектә ди, Аллаһ Тәгалә Муса алейхиссәламны һәм Бәни Исраилне шушы көндә Фирғаунның гаскәреннән һәм Фирғаунның үзеннән коткара. Шуңа күрә шушы көнне бөекләп, шөкер йөзеннән без ураза тотабыз дип әйттеләр. Шунда Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Нахну аула би Муса минкум", фа амара би сауми. Без ди Мусага күпкә лаеклырак. Без дә шушы көнне ураза тотарбыз диде Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Бик күп риваятларда килә. Гашура көнендә бик күп вакыйгалар, бөек вакыйгалар була. Шушы вакыйгалар турында укып китәсем килә сезгә. Адам алейхиссәламның тәүбә кылган көне диләр. Адам алейхиссәлам шул көндә халык кылынды. Ягъни Аллаһ Тәгалә шул көндә аны барлыкка китерде. Аллаһ Тәгалә шул көнне аны җәннәткә кертте. Ва шул көнне Аллаһ Тәгалә аның тәүбәсен кабул итте. Шул көнне Аллаһ Тәгалә гаршны, курсине, җирне, күкләрне, кояшларны, айларны, йолдызларны вә җәннәтне халык кылды. Ягъни галәмнәр барлыкка килде. Ул көнне Ибраһим алейхиссалам туды дөньяга. Ул көнне Аллаһ Тәгалә Ибраһим алейхиссаламны Намрудның утыннан коткарды. Ул көнне Муса алейхиссалам һәм аны кавымы Фиргауннан котылды. Һәм шул ук көнне Фиргаун үзенең гаскәре белән диңгез астында батып үләләр. Ул көнне Гайса алейхиссалам дөньяга килде. Һәм ул көнне Аллаһ Тәгалә аны күкләргә күтәрде. Һәм ул көнне Идрис алейхиссалам мәканен алия бөек дәрәҗәләргә күтәрелде, ягъни җәннәтләргә җаны тәне белән Аллаһ Тәгаләне үз тарафына ала. Һәм ул көнне Нух галәйһиссәламның көймәсе Җуди тавында туктый. Һәм ул көнне Аллаһ Тәгалә Сөләйман галәйһиссәламгә бөек патшалык бирә һәм байлык. Һәм ул көнне Юнус алейхиссалам балыкның эченнән чыга, ягъни котыла. Белгәнемчә, Аллаһ Тәгалә Юнус алейхиссаламга дәрес буларак шундый сынау бирә. Аны балык йота. Һәм ул балык эчендә Ла илаһа илля анта субханака инни кунту миназ залимин. Ул бик бөек дога. Кем шул доганы кылса, Аллаһ Тәгалә аны күп кенә авырлыклардан коткара. Һәм бу Юнус галәйһиссәлам догасы диләр. Ла илаһа илля анта субханака инни кунту миназ залимин. Синнән башка Раббым бер нинди илаһ юктыр. Мин үз үземә золымлык кылдым дип әйтә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, фастаҗабна лах, без аңа җавап бирдек һәм без аны балыктан чыгардык, коткардык дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм Якуб алейхиссәламгә күрү сәләте кайта. Белгәнебезчә, Якуб алейхиссәлам Йосыф алейхиссәламны сагына-сагына сукыраеп та китә. Һәм шушы Гашура көнендә Аллаһ Тәгалә Якуб алейхиссәламгә яңадан күрү сәләтен кайтара. Йосыф алейхиссәлам ул көнне коедан котыла. Белгәнебезчә, аның агалары аны коега ташлыйлар. Һәм котылган көне була Гашура көнендә. Әйюб алейхиссәлам күп еллар дәвамында бик нык авырый һәм аның дәваланган, шифаланган көне дә Гашура көне була. Җир йөзенә беренче тамган яңгыр тамчылары да Гашура көнендә була. Һәм күп кенә шундый вакыйгалар, без белмәгән вакыйгалар булды Гашура көнендә. Шуңа күрә без шушы көндә ураза тотабыз. Рамазанга кадәр бу ураза даими рәвештә булган Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм заманында, ләкин Рамазан ае килгәннән соң Рамазан ае уразасы әлбәттә фарыз буларак өстенрәк була. Ләкин Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм барыбер шушы уразаны калдырмаска кушкан һәм әйткән, әгәр дә мин киләсе елга яшәсәм, мин аны 9 һәм 10 көнендә тотырмын, диде. Шулай ук Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, бер көн генә ләм ясумил гайрил ашир, ләкиннәһу раггаба фихи фи яумит тасиъ вал хади ал ашир бикаулихи. Ягъни бер 10 көн генә, ягъни Мухаррам аеның 10 көне була ул Гашура көне. Шушы 10 көндә генә тотмагыз, яһүдләргә охшамагыз, бәлки 9, 10 яки 10, 11 көнне тотыгыз, диде. Ягъни суму кабла яуман ау бa'даһу яуман ва халиху ва халифу суннатал яһуд. Яһүдләргә охшамагыз, бер көн алдан яки бер көн соңрак кушып тотыгыз, диде. Тотырга була 3 көн рәттән. 9, 10, 11. Әнә шу көннәрне тоташтырып та без шулай ук ураза тота алабыз. Имам Табарани риваят иткән бер каул, бу хадис түгел, каул, ягъни галимәләрнең каулы, сүзе. Кеше садака бирсә, ас-садакату фихи бидирхам, бер дирхам, ну бер сум, бер безнең шәйме? Би саб'a ми'ата алф дирхам. Ул 700 мең дирхам садака биргән кебек әҗерен алыр, диде. Һәм иң зур югалту булган көн Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең оныгы Хөсәйннең вафат шаһит булган көне. Нәкъ менә Гашура көнендә була. Бу Хөсәйн радияллаһу анһуның, пәйгамбәребезнең оныгының, аның ни кадәр зур дәрәҗә иясе икәнлеге турында бер дәлил булып тора. Гашура көнендә шаһит булып китү. Инде Аллаһ Тәгалә шушы көннәребезне файда белән, хәер сәгатьләр белән, уразалар белән үткәрергә насыйп әйләсә иде. Гөнаһларыбызны кичерсә иде. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләмнән риваять ителә. Гашура көнендә ураза тотуның фазыйләте турында сорагач, ул аның хакында болай диде. Үткән елдагы гөнаһларны сөртә, диде. Шуңа күрә, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, шушы көнне әҗер-савабын ычкындырмасак иде. Шушы көнне файда белән үткәрсәк иде. Гашура көннәребез мубарак булса иде. Аллаһ Тәгалә шул сөйләгәннәр белән гамәл кылырга язса иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.